Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел. Әлеге уңайдан төрле чаралар үткәрелә, китаплар басыла. Ил күләмендә уздырылучы бәйрәмнең милли әһәмиятен инде. Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, без бүген дә онлайн режимда эшлибез. Әңгәмәдәшләр Skype ашагында. Рафик әфәнде, әлеге теманы еш кузгатабыз. Менә бүгенге көнгә нәрсәләр эшләнде икән? Әлеге юнәлештә бәйрәм чаралары, бәйрәм рухы сизеләме инде? Шуннан да инде гыйнварның башында ук Татарстанда, менә Булгарда бу чараларга инде старт бирелгән инде. Аннан соң инде менә Казанда зур чара узды, аннан соң Мәскәүдә, менә күптән түгел генә безнең делегация Саратовка барып кайтты, Коръән буенча ярыш уздырдылар. Моңа күрә инде хәзер төрле конференциялар, чаралар Россиянең бөтен шәһәрләрендә бара дип әйтергә мөмкин. Дөрес, әле менә китаплар һәм башкалар чыгуга барып җитмәдек, чөнки әле иртәрәк китапларны инде майга таба күрербез. Шулай да менә төбәкләрдә инде региональ конференциялар уза башлады. Инде зур конференциялар алар майга таба булачак. Шуңа күрә дә чаралар бара бөтен ил буйлап. Һәм ул китаплар буенча да эш инде миңа калса төгәлләнергә тиештер. Майга инде вакыт күп калмады. Шул ук Россиядә ислам тарихы басмасы хакында тәфсилләбрәк сөйләсәгез иде. Шуннан да менә без Россиядә ислам тарихы дигән проект белән инде күптән шөгыльләнә башлаган идек. Һәм без аны инде 1100 еллыкка дип тә планлаштырмаган идек. Менә шул җае чыккач, без аны федераль программага керттек. Россиядә ислам тарихы инде ул гомумән теге тулаем яхшы өйрәнелгән дип әйтә алмыйбыз. Кайсы гына аның чырларын алсак та без ул проектны инде Россиянең бөтен төбәкләрендә ислам ничек тарала башлаган, һәм ул бүгенге көнгә кадәр ничек менә бүгенге көнгә кадәр ислам ничек Россиянең төрле төбәкләрендә үзен яшәп килә дип әйтергә. Аның менә бик мөһим ягы да бар, чөнки ул хакта инде дөрес хәрби күп сөйләмиләр. Инде ул чаралар турында сүз башлагач, ни өчен менә Кавказ турында сүз алып бармыйбыз, һаман менә Булгар турында гына сүз дигән фикерләр дә булды. Менә бәлки шушы фикерләргә җавап итеп, без Россиядә ислам тарихы ул 600 битләп зур китап була инде, һәм анда без инде исламның Россиядә таралуын менә Дербенттан башлап, һәм инде Кавказ авторларын бу өлешләрне яздырып, шуңа күрә бүгенге көндә ул китап Россиядә ислам тарихын төрле аспектларын күрсәтәчәк. Һәм шуңа күрә дә инде ул мин бик мөһим дип саныйм, чөнки без менә Булгар дәүләтендә ислам диненең таралуы ул гомумән Россия территориясендә ислам дине таралуының бер юнәлеше итеп күрсәтергә тиешбез. Ул бик мөһим юнәлеш, чөнки без дәүләтчелек оештырганбыз. Башка төбәкләрдә ул дәүләтчелек әлбәттә булмаган. Менә ислам тарихында без шушы процессларны төрле яклап күрсәттек дип әйтергә була, чөнки рус телендә китап инде әзер, без аны хәзер инглизчә һәм гарәпчәгә тәрҗемә итәбез. Рамил әфәнде, Булгар музей тыюлыгы бүген ниндирәк эшләр белән мәшгуль икән? Хәерле кич. Булгар музей тыюлыгында бөтен һәйкәлләргә реставрация эшләре алып барыла. Шулай бездә музейларда без берничә күргәзмәләр хәзерлибез. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы белән бергә берничә программа, концерт программаларын, спектакль программаларын бергәләп оештырырга җыенабыз. Шулай бәйрәм вакытында музей тыюлыгы территориясендә балалар өчен сабан туйлары үткәреләчәк. Язма музеенда борынгы ничек кара ясавын күрсәтәчәкбез. Теләгән кешеләргә араб телендә ничек аларның исемнәре язылуын өйрәтәчәкбез. Шул бәйрәм көннәрендә территорияда көрәш ярышы үткәрәчәкбез. Бик күп чаралар үтәчәк инде шул бәйрәм көннәрендә бездә Булгар музей тыюлыгында. Сөләйман әфәнде, монда бит төрле юнәлешләп, төрле яклап үткәрү һәм шулай ук төрле тармакларны киң кулачлап алу бик мөһим. Менә шул уңайдан сез ниндирәк вакыйгаларга әзерләнәсез, ниндиләре инде эшләнде? Булгар академиясе май айында ул көннәрне Ираттагы форумны уздырачак, Булгар форумын. Һәм ул да шул 1100 еллыкка багышланган форум. Һәм аның темасы да төп темасы ислам язма мирасын өйрәнү.
быел 5 ел була бит академияның ачылуына. Бу академияның каршысында бит әле Ислам мирасы өйрәнү мәркәзе бар. Ул 18-нче елның ахырында оешты. Мәркәзнең менә төп максаты илебездә ислам дине язма мирасын өйрәнү һәм менә хәзерге этапта инде пока беренче чиратта без Идел Урал регионында яшәгән төрки татар халкыбызның дини мирасын барлау, өйрәнү һәм мөмкин кадәр киләчәктә инде дөньяга чыгару. Академиядә укыган магистрантлар, докторантурага кергән яшьләр халкыбызның дини мирасын өйрәнә башладылар. Әкрен-әкрен ул этапка күчә башлады. Менә шул мәркәз берничә юнәлештә эш алып бара. Мәсәлән, гыйльми эзләнү, фәнни өйрәнүдән тыш, мәркәз борынгы кулъязмалар, иске китаплар үз фондына туплый. Менә бу 5 ел эчендә фондта хәзерге вакытта гарәп, татар, фарсы, төрек телләрендә 300-дән артык кулъязма, 1000-нән артык иске китаплар нөсхәләре саклана. Хәзерге вакытта хезмәткәрләребез фондның каталогы өстендә эшлиләр. Һәм бу ел тәмамлап бастырырбыз дип ышанабыз. Менә шул бәйрәмгә чыгарга тиеш каталог. Кулъязмалар фондыннан тыш, менә атаклы благотворитель бизнесмен Алишер Усманов Академияга ислам мәдәниятенә караган төрле елларда, төрле телләрдә Европада нәшер ителгән 700-дән артык китап коллекциясын 2020 елны бүләк итте. Менә аны өйрәнергә. Әле менә шуны башладык быел. Аның описаниесын эшләргә кирәк, тасвирламасын. И узган елны бездә бер сөенечле вакыйга булды. Академиядә реставрация лабораториясын оештырдык. Татарстанда мондай комплексный лаборатория хәзерге вакытта бездә генә. Чөнки лабораториябездә кагыз нигезендә иҗат ителгән кулъязма китапларның бөтен реставрация эшләрен башкара алабыз. Монардан тыш билгеле инде 19-нчы елдан үзәктә проектлар, фәнни проектлар буенча башладык. Аларны алып барабыз. Мәсәлән, 2 мөһим проект алар менә хәзер битеп киләләр. Беренчесе менә Сулейман бин Дауд ас-Саксини дигән безнең дин галимебез 12-нче гасырда башта фарсыча, соңыннан кыскартылган вариантта гарәпчәгә күчереп язган әсәре Зухратул Рияз ва Нусхатул Аль-Кулуб Аль-Мират. Ну, татарча тәрҗемә итсәк, якынча бакчалар гүзәллеге ва авыру йөрәкләргә бер дава дигән мәгънәдә. Бу әсәрнең менә борынгы гарәпчә вариантын мин үзем 1999 елда Истанбулның Сулеймания китапханасында барлыгын ачыкладым да һәм копиясын алып кайткан идем. Ну, 20 ел үтте. Аны менә хәзер генә шул мөмкинлек барлыкка килде, аны әзерләдек. Татарстанның Фәннәр академиясе хезмәткәрләре белән бергә. Менә бу әсәрне без ышанабыз, шул бәйрәм көннәренә җиткезербез дип. Бәйрәм көннәренә бик күп инде яхшы гына монда моңарчы эшләнә алмаганда эшләр башкарылыр дигән өметтә без дә торабыз. Рафик әфәнде, ниндирәк кыенлыклар белән чаршырга туры килде? Тарих белән эшләгәндә безнең бит инде һәрвакыт сораулар туа. Кемнәр шөгыльләнәчәк моның белән, ниндирәк эш алып барылачак? Тарих үзе дә бит әле шундыйрак ул каршылыклы мизгелләргә, каршылыклы якларга бай күренеш. Шуңа күрә менә монда нәрсәләргә басым ясарга кирәк инде тарихны чын барлыктагыча дөрес чагылдыру өчен. Иң беренче чиратта без кадрлар кытлыгы белән инде тагын бер мәртәбә очрашабыз, чөнки гомумән нинди генә өлкән алсак та инде гуманитар өлкәләрдә бәлки кадрлар җитми. Һәм бу беренче проблема. Менә Болгар академиясе инде мирасны өйрәнә башлады. Аннан чыккан галимнәр, докторлар әкренләп менә безнең мирасыбызны өйрәнә башладылар. Һәм икенче проблема ул менә мирасны өйрәнүнең методологиясе. Менә без аны ничек өйрәнергә тиешбез? Без бит һаман инде шул теге совет чорында кабул ителгән методология, менә безнең прогрессив мирасыбыз бар, менә безнең инде кадимчеләр, алар реакция булганнар дип, менә шул инде методологиядан һаман китә алмыйбыз әле. Бүгенге көндә инде мираска әлбәттә башкачарак карарга кирәк. Менә Сулейман ул хакта әйтеп китте, шуннан да ул бик мөһим, ул Саксининың чыгуы гына түгел, чөнки без менә үзебезнең мирасыбызда инде совет чорында әлбәттә менә борынгы татар әдәбияты да чыкты.
Seyf Saray, Kutuplar, Katiplerden hizmetleri de çığa başladı. Ama lakin biz onlarını dünyavi edebiyat olarak indi kuzallarga tırıştık. Ve lakin bitinde onların kübüsünün şu dini edebiyat, onlarda İslam dini nişik çağılış tapkan, mına ol kuzluktan öyle ürengenimiz yok. Hem şuna göre bugünkü günde mına kadrlarını indi hazırlayıp, onlar özümüzden mirasımızını yana kuzluktan çıkıp kurarga tiyişler. Şıganaklarga kelgende elbette, şıganaklar barlauda ol büyük mühim, çünkü mına bizden indi belki mına Süleyman o hakta ettiğinde 80'ine Türkiye'den barıp tabu ana son indi mına İran'dan bizden birinci prezident barıp противоядие деген, аттиряк деген хизмет тауып кайткан indi. Чит иллердәге бигрәк тә менә Булгар, Алтынурда, Казан, Панлыгы, Шырнак кагылган чыганакларыбыз әле тулысынча барланмаган. Һәм шуңа күрә менә бу чырлардагы исламны өйрәнү өчен безнең чыганакларыбыз бик аз дип әйтер идем мин. Һәм шуңа күрә дә инде әлбәттә без һаман да шул бер үк чыганакларга таянып, һаман шул Bruk yönelişte fəndi tekşürünler alıp barabız. Çağanaklar bazısını tengeytirge kirek bugün. Рамил әфәнде, менә шул уңайдан тарихи әһәмият турында сезнең эшчәнлек буенча да аңлатып китсәгез иде. Ниндирәк тарихи моментларга басым ясыйсыз икән? Безнең яктан әйберләр апарылар. Күп чаралар планлаштырабыз. Музейда бөтен эш конференцияларны үтәчәк быел безнең. Бөтен ниләр белән, икенче музейлар белән, тарих институтлары белән связьда торабыз. Безнең күп планнар бу юбилей елына. Безнең Булгарда шул бәйрәмгә Спас районында музей тыйлыгына бик күп эшләрне дә эшләнәчәк тә. Шуңа күрә без уйлыйбыз, ул безнең килгән кунаклар өчен дә, туристлар өчен дә бик әйбәт дип булыр. Көтеп калабыз бик күп кунакларны. Без аларга бик шат булачакбыз. Безнең чараларны күрерләр. Шуңа күрә бик бөтенесе әйбәт матур дип үтәр дип уйлыйм. Әмнә бәйрәмнәрдән соң безнең халыкка нинди мирас калачак бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну нуктасы тапшыруы, Булгарда ислам кабул итүгә 1100 еллык уңайыннан фикер алышабыз. Һәм безгә рекламадан соң Айдар Гайнетдинов та килеп кушылды. Айдар әфәнде, хәерле кич, сәламлыйбыз сезне. Эпиграфия өлкәсендә ниндирәк алга китешләр бармы? Гомумән әлеге фәнгә тиешле игътибар бирелә башлады дип саныйсызмы? Хәерле көннәр. Эпиграфика фәненә әле тиешле дәрәҗәдә игътибар бирелә дип әйтә алмыйбыз. Чөнки менә әле безнең күпме эпиграфик мирасыбыз фәнни әйләнешкә кертелмәгән. Шул ук менә Булгар шәһәрендә һәм Спас районында сакланган кабер ташлары турында да без әле тулысынча белмибез. Аның китаплары чыкмады. Хәтта менә мәркәзебез Казандагы нинди кабер ташлары сакланганды әле без белмидек. Фақат менә 2017 елда Шихабетдин Мәрҗән исемендәге тарих институты фәнни шул экспедицияләр нигезендә аларны өйрәнеп чыкты. Бөтен татар зиратлары өйрәнелде Казан шәһәрендә. Һәм менә аларның 5 балта һәм дары бистәләренә багышланган китапларыбыз Аллаһка шөкер басылып чыкты. Ләкин менә иң төп мөһим әһәмиятле каберлегебез ул яңа татар бистәсе зиратында урнашкан зират өйрәнелсә дә әле менә фәнни әйләнешкә кертелә алмады. Чөнки менә финанс мөмкинлекләр булмау сәбәпле инде ул китап берничә еллар буе басылып чыга алмый. Һәм менә шушы 1100 ел тулу уңайыннан, Булгарларда ислам динен кабул итү уңайыннан инде төрле чаралар каралган иде бит. Шунда менә программага без аны кертергә тырышып карадык, ләкин кызганычка каршы ул керә алмады анда. Яңа татар бистәсе зиратында безнең күпме дин әһелләре җирләнгән. Ул бит безнең шушы дин ислам мәдәниятен күрсәтә торган чыганаклар. Анда менә Мәрҗәни, аны Галинҗан Баруди, төрле дин әһелләре, төрле менә Казан мәчетләрендә күпме еллар эшләгән, күпме хезмәт куйган дин әһелләре безнең кабер ташлары шунда сакланган. Кызганычка каршы алар җимереләләр, ватылгалар. Һәм аларны менә инде фотоларын алып, аларның хәзерге
телгә, кириллицага әйләндереп, без аларның текстларын төзедек, аларны расшифровка бирдек аларга. Һәм менә инде бу китап басылса инде чынлыкта менә бу инде бер баскыч югары күтәрелә алыр идек менә шушы эпиграфика фәнен өйрәнүдә һәм аны фәнни әйләнешкә кертүдә. Рафик әфәнде, менә бу эшләрне башкарырга сезнеңчә нәрсә комачаулы икән? Ни өчен аларны башкарып булмый? Бигрәк тә бәйрәм елы уңаеннан бәлки күз алдында тотыргадыр? Ну, проектлар әлбәттә бик күп булды. Менә кызганыч бу проектның кирмәү, чөнки бу федераль программага да, республика программасына да бик күп китаплар, язмалар кирде. Менә монда акча җитми инде, бөтенесен чыннан да акча җиткереп булмый, ләкин акча табылып бу китап та чыгар дип өметләнәм. Чыннан да менә эпиграфика инде бик мөһим. Хәзер бу өлкәдә шактый гына эшләр алып бара башладылар. Хәзер менә районнар буенча, районнардагы авыл мәчетләрендә кабер ташлары буенча бик күп китаплар чыга башлады. Менә Казан артында, Балтач безнең районның да эпиграфикасы буенча китап чыкты, Кукмара буенча, башкалар буенча бар. Но эпиграфия кешеннән дә ул бик мөһим юнәлеш. Әйткәнемчә, безнең бит инде күп чыганакларыбыз җитми. Кабер ташлары аша без бик күп проблемаларга чыгалабыз. Ул беренчедән менә тегесе бу халыкның бу төбәктә таралуы, мәсәлән, татарларның кайчан яши башлавы, аларның ислам дин үтеп керү һәм башка бик күп. Һәм менә бу китапта чыгар дип өметләнәбез. Һәм инде ул бер мөһим чыганакларыбызның берсе булыр дип әйтергә була. Сөләйман әфәнде, менә тарих, фән, дин буларны берләштереп алга алып бару җиңелме бүгенге көндә? Гомумән, моңа инде ниндидер киртәләр каршылык тумыймы? Чөнки аерым-аерым менә күргәнебезчә инде эшләр алып барыла. Аларны бөтенесен берләштереп, ничектер бер калыпка салу бүген кыен түгелме сезнеңчә? Алмас әфәнде, шулай өйрәнелә дә, аның методикасы шулай. Рафик Мөхәммәтшевичның сүзен дәвам итеп искә төшердем, чыннан да специалистлар кытлыгы шактый зур проблема безнең өчен. Менә ул монда әйтә башлады, Таҗиддин Булгариның хезмәтен заманасында Анас Халидов тарафыннан әзерләнеп Казанда нәшер ителгән иде. Ләкин аның тагын да бер әсәре бит Төркиядән мин алып кайткан идем шул 99 елны, икенче томын. Шулай Анас абый Халидовның кулына бирдем мин ул копияны, но кызганычка каршы кинәт кенә дөнья куйды олы галимебез. И вафатыннан соң бу кулъязма копиясы юкка чыкты. Яңадан аны ала алмадым инде мин. Ул чөнки ул Төркиядә шактый авырлыклар белән алып кайткан идем. Хәзерге вакытта булган әсәрләрне чыгарырга кирәк. Ләкин барлау минемчә бик мөһим. Менә без 1000 еллык программасында ул барлау эшен башлаган идек, шактый эшләр эшләнде. Ләкин без ул юлда туктадык. Программа ябылды, дәвам итмәде. Төркиядә менә минем белүемчә һәм кайда сакланын да беләм. 4-5 әсәр бар Болгар чорына карый торган. Аларны бит алып кайтырга кирәк, өйрәнергә кирәк. Узган елны Үзбәкстаннан алып кайттык. Шайх дин галиме, шул вакытта табиб булган Борхан Булгариның әсәрен 1204 елда вафат булган. Шуның 2 әсәрен алып кайттык. Алар зур түгел. Менә аларны өйрәнергә безнең бурыч инде хәзер. Моның өчен теләк бар, нинди мөмкинчелекләр юкмы? Бу эшне башкарыр өчен. Аларга бик мөмкинчелек тудырырга кирәк, мөмкинчелек. Буларны бит барып, тауып, өйрәнеп, копияларын алдырып алып кайтырга кирәк. Без шулай эшләдек 1000 еллыкны әзерләгәндә. Димәк, әле бу киртәләр аша узасы бардыр. Айдар әфәнде, Эш бик күп алмас. Сезнең юнәлеш буенча бит инде ниндидер программаларга кергән моментлар бардыр. Менә нәрсәләр эшләнде инде һәм әле шул ук май аена кадәр нәрсәләр эшләнәчәк, Айдар әфәнде? Без инде тырышабыз. Монда инде энтузиастлар гына эшлик бу өлкәдә. Шуны әйтәсе килә. Без инде тырышабыз өйрәнергә, менә Казан арты яклары инде чагыштырмача яхшы дәрәҗәдә өйрәнелде дип әйтә алабыз. Һәм инде башка районнарны да өйрәнергә кирәк. Менә күптән түгел әле Актаныш районында булдык. Анда өйрәндек. Менә Яшел Үзән районнары да, Әлмәт районнарында булдык инде. Тырышабыз аларны өйрәнергә, ләкин инде әлбәттә вакыт җитми. Монда инде бер генә институт, монда инде берничә институтлар бергә эшләсәләр генә бу эшне
эшләп барып була. Һәм менә инде шушы аннары әле аны эшләү генә түгел, әле бит аны чыгару да кирәк. Менә дөнья күрсә генә ул безнең эшебез күренәчәк. Әгәр дә китаплар бу дөнья күрми икән, ул димәк әле ул эш эшләнмәгән булып санала. Менә күпме галимнәребез безнең эпиграфик өлкәсендә эшләгәннәр, ләкин аларның хезмәтләре архивларда ята. Алар бастырып чыгарырга өлгермәгәннәр, яки ниндидер мөмкинлекләре булмаган. Шуңа күрә алар өйрәнелмәгән дип санала. Һәм менә шушы башка районнарда да шулай аларны өйрәнелгән. Марсель Әхмәтҗанов безнең зур галимебез бик күп районнарда булды, өйрәнде, ләкин менә кызганычка каршы ул да менә аны үзенең халкыбызга кайтара алмады. Менә шушы төрле басмалар белән, басмалар аша, китаплар аша. Шуңа күрә инде күп районнар инде өйрәнелмәгән булып калалар. Һәм менә шушы Казаныбыз, әлбәттә бу эшләр Казаныбызда эшләнергә тиеш, Татарстанда эшләнергә тиеш. Чөнки Татарстаннан башка инде ул алай беркемне дә бик кызыксындырмый. Шулай ук менә безнең дин галимнәребез дә Шиһаб Мәрҗани, Изzetдин Фәхретдин, анда Муса Бигиевлар һәм башкаларның хезмәтләре дә бит менә ни өчендер Татарстаныбызда түгел, башка якларда чыга башлады. Менә соңгы арада, соңгы елларда Мәскәү чыгара башлады. Изzetдин Фәхретдиннең мәшһүр шәхесләргә багышланган сериясен. Анда инде 4-5 китап алар бастырды. Соңгы берничә елда эчендә генә. Шулай ук менә Түбән Новгород шәһәрендә Мәдинә нәшриятында Муса Бигиевның иҗатына, аның төрле әсәрләрен бастыра башлады. Шушы нәшрият. Димәк, ягъни менә Татарстанда читтәге өлкәләр өйрәнәләр, Мәскәү шәһәре өйрәнә, ләкин менә кызганычка каршы үзебез өйрәнә алмыйбыз, ничәтер үзебез менә фәнни әйләнешкә кертә алмыйбыз. Менә бу зур проблема. Менә моны хәл итәргә кирәк. Үзебезнең мирасыбызны үзебез өйрәник, үзебезнең җирлектә булган галимнәребезнең әсәрләрен үзебез өйрәнеп, үзебез чыгарсак, без инде аларга карата үзебезнең хөрмәтебезне күрсәтер идек. Менә без дин галимнәренең үзләрен түгел, ә менә аларның хезмәтләрен күтәрергә тиеш дип саныйм мин. Димәк, булган мирасыбызның үзебез кадерен белмибез булып чыга инде монда. Менә хезмәтләрен күтәрсәк, без аларны инде үзләрен күтәргән булып саналачакбыз. Айдар әфәнде белән тулысынча килешмәс идем, чөнки бөтен позицияны инде Казаннан Мәскәүгә, инде Түбән Новгородка күчердек дип дөрес түгел, чөнки менә чыккан китапларны барласак, әлбәттә без күрәбез инде шул Муса Бигиевның инде без 5нче елдан бирле 4 томын бастырып чыгардык. Риза Фәхретдиновның инде мәсәлән шул Түбән Новгородта чыккан китапларын яңадан бастырып чыгалар. Менә бу бәйрәм чараларында без бу юнәлештә алгарак китәргә дип мөмкин булыр дип уйлыйбыз, чөнки без Шиһабуддин Мәрҗанинең моңарчы әле дөнья күрмәгән китаплар, шул ук Мустафа Әл-Акбарны инде 2 томлаган, 1 томын булса да русчага тәрҗемә итеп бастырабыз. Аннан Риза шул ук Шиһабуддин Мәрҗанинең Вафият Әл-Аслаф дигән 7 томлык кулъязмасы ята безнең китапханәдә. Аны инде барлап без 1 том эшләдек, аны бастырырга җыенабыз. Шул ук Вафият Әл-Аслафның мөхәддимә кириш сүзе гарәпчә бик мөһим китап, менә аны біз әзерләп бастырабыз. Шуңа күрә бу өлкәдә дөрес, Айдар әфәнде белән мин килешәм, без бик инде хәзер сүлпән бара башладык. 2005 елдан башлап ул ел içinde барганга караганда да сүлпәнрәк. Моны инде инициативаны башка төбәкләргә бирергә ярамый, чөнки ярамый дип әйтү дә дөрес түгел. Безнең потенциал күбрәк. Без аны күрсәтергә тиешбез. Чөнки менә бу мирасны барлаучы галимнәрнең күбесе алар бит Татарстанда, ә чыгаручылар башка төбәкләрдә. Алай булырга тиеш түгел. Менә бу юнәлештә без иншалла бу вакыйгалардан соң инде активлашып китәрбез дип уйлыйм. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Рафик әфәнде, менә бәйрәм чаралары кысаларында дин һәм тарихның әһәмиятен билгеләгәндә нәрсә таяну ноктасы булып тора? Менә таяну ноктасы булып, бу бәйрәм чаралары матур итеп җырлап, биеп кенә узып китмәсен иде. Чөнки бүген безнең өчен менә ул үзенә күрә зур мөмкинлек. Ислам диненең менә безнең төбәктә таралуын инде тәфсилләп, яңа чыганакларга таянып өйрәнү, яңа мөмкинлекләр ачу, яңа китаплар чыгару. Һәм инде ул чыннан да безнең менә бүгенге көндә Россиядә ислам динен өйрәнү өчен бик мөһим бер яңа адым булсын иде. Барыгызга да бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, сау булыгыз.
Ислам динен кабул итүгә 1100 еллык уңаеннан вакыйгалар дәвам итә, эш тукталмый, ләкин бәйрәмнәрдән соң да безнең халкыбызга, милләтебезгә зур мирас калсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.